Сәлем дуслар, біз Қазан бойынша саяхатыбызны дәвам итәбез. Бүген біз Татарстан Республикасының Элемтә тарихы музейында. Әлеге музей 1988 елда Казан телефон шелтәренең 100 еллыгына багышланып ачыла. Һәм тагын шуны әйтәсем килә дусларым, әлеге музей Тателеком компаниясе ярдәмендә ачылган. Музейдагы экспонатлар Элемтәнең барлык төрләрен күрсәтә. Ә без почта хезмәтеннән башлыйбыз. 1735 елда Рәсәйдә патша карары белән почта юллары, трактлар төзелә башлый. Һәм менә шул трактлар Казан аша да үткәннәр. Мәсәлән, Сибир тракты, Оренбург тракты. Нәкъ менә шушы урамнар аша элек кыш көне менә мондый чаналарда, җәй көне кареталарда почта хезмәткәрләре йөргәннәр. Һәм тагын менә шуны әйтәсем килә дусларым. Элек почта хезмәтен бары тик патша карарларын җиткерү өчен генә кулланганнар. Ә менә монда сез 20-нче һәм 19-нчы гасырдагы почта хезмәткәрләренең махсус киемнәрен күрә аласыз. Ә менә мондый букчаларда һәм сандыкларда патша карарлары йөрткәннәр. Ә сандык эчендә тагын нәрсә барлыгын беләсезме? Сандык эчендә тагын сейф табар. Аны иң мөһим патша карарлары өчен кулланганнар. Ә менә мондый үлчәүләр ярдәмендә элек хатларны үлчәгәннәр. Бер 1866 елда Казанда беренче почта конторасы ачыла. Әлеге бина Ирек мәйданында урнашкан. Һәм бүгенге көндә анда Казан авиация университеты студентлары белем ала. Ә менә монда төрле вакытларда җибәрелгән һәм алынган хатлар ята. Минем сезнең игътибарыгызны менә мондый өчпочмаклы хатларга юнәлтәсем килә. Алар Эсперант урамында яшәүче Гыйльмутдинова Суфия апага юлланган. Нәкъ менә шундый өчпочмаклы хатларны Бөек Ватан сугышы вакытында бөтен ил белән көткәннәр. Ә менә 1859 елда Казанда беренче телеграф элемтәсе ачыла. Ә менә бу аппаратның ничек аталганын беләсезме? Бу Морзе аппараты. Аның белән әле хәзер дә кулланалар. Ә менә бу аппаратны 1872 елда француз галиме Жан-Марис Эмиль Бадо уйлап тапкан. Бу аппарат ярдәмендә бер юлы бер вакытта 2 һәм аннан артык хәбәр җибәрергә мөмкин булган. Ә менә бу исә соңгы телеграф аппараты. Бу аппараттан соң телеграф хезмәткәрләре компьютерга күчкәннәр. Алло, исәнмесез? Казан тыңлый. Сезне Октаныш белән тоташтырганмы? Хәзер тоташтырабыз. Бөек Ватан сугышы вакытына кадәр Элемтә нәкъ менә шундый коммутаторлар ярдәмендә төзелгән була. Бер 1941 елда Казанда механик телефон станциясе ачыла. Ә инде Бөек Ватан сугышыннан соң Казанның һәр районында декада адымлы телефон станциялары ачыла. Без әлеге станцияларның ничек эшләвен макетта күрә алабыз. Телефонны алам, 579 1 номерын җыям.
5, 7, 9, 1. Алло, алло, ишетеләм. Музейда Бөек Ватан сугышы вакытында кулланылган хәрби элемтә коллекциясе тупланган. Мәсәлән, менә бу радио элемтә танк өчен, ә менә монысы спецназ өчен. Әйдәгез 20-нче гасырның 70-нче елларына әйләнеп кайтыйк әле. Минем әтием һәм әнием әле тумаган, әбием һәм бабаем яшь, карт әбием белән бабаем әле исән. Нәкъ менә шушы вакытларда Казан киңәя бара. Һәм менә шундый координаторлы телефон станцияләре барлыкка килә. Мәсәлән, менә бу координаторлы телефон станциясе 50 абонентка исәпләнгән. Отделение от последней ступени ракеты-носителя, корабль-спутник начал свободный полет по орбите вокруг Земли. 1938 елда башлап Казанда радио элемтә станциясе эшли башлый. Әле генә сез 20-нче гасырның танылган дикторы Левитанның тавышын ишеттегез. Нәкъ менә шушы тәлинкә аша кешеләр аның тавышын тыңлаганнар, яңалыклар белән танышканнар. Халык арасында әлеге динамикны яратып, тәлинкә дип йөрткәннәр әле. Музейда төрле елларда эшләнгән төрле радио алгычлар коллекциясе тупланган. Дуслар, сезнең игътибарыгызны менә бу экспонатка юнәлтәсем килә. Бу телевизор. Аның моделе КВН-49. Ни өчен КВН-49 дисезме? КВН. Бу аның уйлап табучыларының фамилияларының аббревиатурасы. Ни өчен 49? 49 бу телевизорның чыккан елы. Телевизорның экраны кичкенә булганга, аның алдына чиста су белән тутырылган лупа куела. Ни өчен дисезме? Менә сез химия һәм физика дәресләрен яхшылап укысагыз, белерсез. Бу телевизор 1953 елда Казанда чыгарылган. Ә менә бу телевизор исә барысы да яраткан рекорд. Ул барлыгы 5 канал күрсәткән. Ул Брюссельдәге халыкара күргәзмәдә алтын медаль яулаган. Дуслар, мин бүген гомеремдә беренче тапкыр аклы-каралы телевизордан фильм карыйм. Фильм үзе без барыбыз да ярата торган «Бой идут одни старики», ә телевизор 1970 еллардагы. Ә менә бу музейның соңгы бүлеге, заманча технологиялар бүлеге. Һәр көн сайын заманча технологиялар арта бара. Димәк, мондагы экспонатлар да артадыр. Дуслар, әлеге музейга теләгән һәр кеше килә ала. Ләкин баштан шалтыратырга гына онытмагыз. Туган як тарихын өйрәнегез. Бүгенгә сау булыгыз.